Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Рамазан айы әкрен генә төгәлләнеп килә. Һәм шул уңайдан студиябездә кунакта күренекле дин эшлеклесе Рамил хәзрәт Юнус. Татар мөселман рухания Рамил Мөнәвәр улы Юнус 1969 елның 19 июлендә хәзерге Татарстан Республикасының Буа районы Аксу авылында дөньяга килә. 1986 елда урта мәктәпне көмеш медаль белән тәмамлый. 1986-1992 елларда Тупылев исемендәге Казан дәүләт техник университетында белем ала. 1992-97 елларда Мәдинә шәһәрендә Ислам университетында укый. Шулай ук Авыл хуҗалыгы академиясенең икътисад бүлеген тәмамлап, икътисадчы дипломын да ала. Түбән Кама мәчете имамы булып тора. 2005 елдан 2011 елга кадәр Кул Шәриф мәчете имам хатибы вазифасын үти. Өйләнгән, ике кызы бар. Ассаламу алейкум, Рамил хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Сезне студиядә күрүебезгә шатбыз, хуш килдегез. Рәхмәт. Изи Рамазан айында менә узып бара, ураза тотучыныкы да уза, тотмаучыныкы да уза. Һәм шул уңайдан бик күп сорауларыбыз да хасил була, чөнки Рамазан ул мәгърифәт айы. Ураза тоткан кеше нәрсә ота, һәм уразаны тотмаган кеше нәрсә оттыра? Шуннан башлыйк әле. Бисмиллаһир рахманир рахим. Рамазан айы бик бәрәкәтле ай. Аллаһ Тәгалә адам баласына аны фәкать файда өчен, үзенә, тәненә, җанына, аның бөтен тормышына Рамазан шәриф айы һәм ураза ул фәкать файда гына бирә. Чөнки беренчедән без Аллаһ Тәгалә якынаябыз. Күп шушы дуалар кылып, намазлар укып, Коръәни Кәримне укып, без үзебезнең җаныбызны паклыйбыз. Тәүбәләр итеп без элекке вакытта кылган хаталарыбыздан, гынахларыбыздан арынабыз. Шулай ук әлбәттә әйтеп бетергесез безнең физиологик файдаларыбызга, безнең тәнебезгә, сыйхатыбызны арттыруда. Шуңа күрә аны хәтта күпме генә санасак та, күпме генә әйтсәк тә, Рамазанның адам баласына булган нигъмәтен, фазилетен, бәрәкәтен әйтеп бетергә мөмкин түгел. Һәм иң мөһиме, әлбәттә, ул ислам диненең терәге, аны үтәгән кеше хак мөселман динендә була. Аннан тайпылган кеше, әлбәттә, үзенең шушы ислам диненең бер терәген үтәмәгән кеше булып санала. Шуңа күрә югалту, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә үзе белә, әмма тормышыбызны шушы гыйбадәт белән бәйләгән вакытта ул нур өстенә нур була. Чыннан да, хәзрәт, менә бу бит әле безнең тәкъвалыгыбызны сынай торган айда. Менә синең кем икәнлегең шунда ачык күренә инде. Менә шул уңайдан безнең бит инде ата-бабаларыбызның гыйбрәтле хәлләрен без еш сөйлибез. Мәсәлән, домна мичләрендә эшләгән хәлендә дә уразаны куймаганнар, базларга төшеп суынып булса да уразаны ташламаганнар. Менә бу уңайдан сездә нинди фикерләр бар? Менә ислам диндә бар тәкъвалык, бар фәтвә. Аллаһ Тәгалә шушы ураза аятлары хакында әйткәндә, мин сезгә ураза белән авырлык теләмим, мин сезгә телим җиңеллек, диде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә уразаны фәкать сәламәт кешегә, балик булган кешегә, сәфәрдә булмаган, өйдә булган кешегә генә фарыз кылган. Әгәр дә кеше авырып китсә, аңа Аллаһ Субхана ва Тәгалә уразаны өзеп, соңыннан каза кылырга иреклек биргән. Әгәр дә сәфәрдә булса, авырлык тулса, ул әлбәттә инде уразаны өзергә мөмкин. Авыр эш эшләсә, йөкле хатын булса, ул яшьтәге әбиләр, бабайларга да Аллаһ Субхана ва Тәгалә җиңеллек тудырган. Әмма безнең бабаларыбыз, алар тәкъвалык ягын алганнар. Шәт шуңа күрәдер дә безнең бабаларыбыз шу үзләренең диннәрен саклаганга күрә бу көнгә кадәр безгә шушы безнең асыл динебез бабаларыбыздан ирешкәндер. Иншаллаһ, шуннан да шулай. Менә хәзерге вакытта безнең татарларның, милләттәшләребезнең дин тотучылары процент нисбәтендә шактый аз диләр. Мин шундыйрак саннар ишеткән идем. Мәсәлән, 80%, 90% үзен мөселман дип саный, әлбәттә. Ләкин аларның менә шушы 80-90%-ның яртысы гына мәчетләргә йөри, һәм тагын да әзрәге 20-25% гына йолаларны үтәп яши икән. Менә моның сәбәпләрен сез нәрсәдә күрәсез? Сәбәпләр төрле. Беренчедән, әлбәттә, менә безнең дистәләр шәйел динебездән өзелеп торулар. Әле бит без менә авылларда, әле генә менә соңгы дистә елларда гына мәчетләрен торгыза башладык. Әле безнең китапларыбыз барлыкка килә башлады. Шуңа күрә әйтер идем, бу
Шуша шарда сынгы 10 йыллар әлі әс халықларыбызның күңіліне иман нуры белән кіріп бітірге. Шуа көлі хәр хәлдә біз енді мене өзі біздің мешетлердә жымға намазларында яшләрінің күп буыларына қуанабыз. Таравих намазларында кеше бойы мене шылай намаз оқулары бізді бік қуандыра. Хәм әлбәттә мене бұ ғайләдә тәрбиенің әкірінеп тамыр жейуіннен де бейлі. Шуңа күрә сәбәпләре бик күп. Әмма әлхәмдулилла соңғы вакытта менә бу диннең яңарышы күңелләребезгә, балаларга, олы кешеләргә дә дини вазгыятьнең әкренләп кирип килүе күз алдында һәм без моңа куанабыз, шатланабыз. Аллаһ Тәгалә шушы юлыбызны дәвам итсен дип әйтәсебез килә. Рамил хазрат, сез гаять оста вәгазьче, моны инде хазрәтләребез дә таный, халкыбыз да сезне бик хөрмәт итә, соклана. Менә бу сәләт үзегезнең тырышлыгыгыз нәтиҗәсе генеме, әллә ул да Аллаһтан бирелгән бер бүләкме? Аллаһ субхана ва тәгалә балага жан иргән вакытта фәриштә аркылы. Без беләбез, 121-нче көндә бала жанлана һәм ул силкенә дә башлый. Монда һәрбер ана белә. Шушы фәрештә 4 кәлимә яза. Берсесе күпме яшәячәк, икенчесе күпме ризык ашаячак, өченчесе кем булачак. Һәм 4-нчесе инде әлбәттә бәхетле юлдан китәм яки бәхетсез юлданмы. Менә әле бала турга 5 ай вакыт бар. Аның нинди сәләттә булачагы һәм кем булачагы инде Аллаһ Тәгалә мәгълүм. Шуңа күрә бала дөньяга килә, әтисе дә җырламый мисал өчен, әнисе дә җырламый, ә бала җырчы. Аңа Аллаһ Тәгалә куйган сәләт. Шуңа күрә сәләт Аллаһтан бирелә һәр кешегә. Бу дөньяда яшәү өчен Аллаһ бөтен кешегә сәләт биргән. Кемдер нәрсәдә сәләтле. Әмма шул сәләтеңне табып, шуның өстендә эшләп, һәм шуның өстендә тырышлык куйсаң, менә бу ике Аллаһның биргән сәләте белән синең тырышлык бергә кушылган вакытта, әлбәттә кеше зур уңышка ияше. Менә бу, әлбәттә, беренчедән Аллаһның рәхмәте, икенчедән тырышлык дип әйтәсем килә. Ә менә үзегезнең гаилә турында да сөйләп узык әле, сезнең балалар кайсы юлны сайлый, ниндирәк юнәлешкә күз сала? Минем инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә миңа ике бик матур кыз биргән. Алар инде әлбәттә теге имам да булып эшли алмыйлар. Алар үзләренең юлларын әлбәттә дини һәм дөньяви юл белән алып барырга дигән фикердә торалар. Дин калипләрендә, дин аларның гамәлләрендә, дин аларның гаиләләрендә була, иншааллах. Үзләренең дөньяви белгечлекләре буенча алар төрле-төрле юллар сайлыйлар үзләренә әле менә минем Алла кызым инде әлбәттә телләр өйрәнү буенча үзенең тормышын дәвам итә. Кечкенә кыз инде әлбәттә шул ук юнәлештә укырга керер дигән ниятта торабыз. Шуңа күрә тормышыбыз дин һәм дөнья белән бәйле. Һәм мин үземнән мөмкин кадәр үрнәк, мөмкин кадәр тәрбия бирергә тырыштым инде һәм минем иптәшем Лилия ханым белән дә. Һәр дәрсәне биреп бетереп булмый. Бала инде әлбәттә үзе дә тырышырга тиеш һәм тормышта үзләренең юлларын алып, без биргән нигез белән тормышларын дәвам итсәләр, дөнья һәм ахирәт нигъмәтенә, рәхәтенә ирешерләр дигән теләктә калабыз инде. Рамил хәзрәт, сезнең гаиләгез турында сюжет төшергән иде безнең хәбәрчеләребез. Әйдәгез, ул видео язманы бергәләп карыйк әле. Бәхетле гаилә җирдә җәннәтнең чагылышы диләр. Без моңа Рамил хәзрәт Юныз гаиләсе белән якыннанрак танышканнан соң тагын бер кат инандык. Менә шушы тату гаиләләрдә тәрбияләнүче ике кызның динле, тыйнак, эшкә уңган, җитез булып үсүләре дә безне сыкландырды. Бүген Юнысовларның улы кызлары Айсылу Иренвер белән Америка Кушма Штатларында яши. Ерак араны интернет челтәре якынайта. Айсылу гаиләсе белән көн саен элемтәдә. Талсыдан сізге сәлем әйтәбез, Уфаға да, Қазанға да. Рамил хәзрәт ул мине каршы алды, әткәй булып, гел юл күрсәтеп, ярдәм итә. Мин әтием дә гел ашык кеше. Ягъни кешеләргә һәр вакытта ярдәм итәчәк. Кай вакытта игә дә бик соң кайта иде ул. Чөнки аңардан кеше ярдәм теләп итә иде. Ягъни ул бөтен кешегә дә соңгы акчасын биреп, һәр вакытта кеше өчен яшәде. Балалары өчен,
туғаннары үшін, мәшіттегі кішілер үшін һәр уақытта да ярдәм қолын сузды. Икенче шырақтан әткәм миңа бик тәләпшән иде. Кішкенәдән үк мине Мәдинәдә укытты, мәктәпне укып бетергәч Төркиягә җибәрде, һәр вакытта миңа гыйлем өйрәнергә кушты. Бүген дә әтием һәр вакытта үзе дә укый. Үземә 25 яш булса да, һәр вакытта укырга, гыйлем алырга ярдәм итә. Айсылуны кешкенәдән үк әтисенә оқшаталар. Аңа булган ихтирам, мәхәббәт хисләре шиксез. Әтием һәр вакытта да безнең арабызда иң якын, иң дус. Минем өчен иң якын дус син. Минем өчен иң киңәшчем кеше син. Минем өчен һәр вакытта да күңелемдәге булган бөтен яхшы һәм начарлыкларны сизеп торучы кеше син. Һәр вакытта шундый булып кал. Кеше кызлары Хәдишә дә әтисенә булган хөрмәтен яшерми. Йөзенә кызылык китермичә, аннан үрнәк алып яшәргә тырыша. Безнең әти белән бер сер бар. Ул үзенә бер төрле элемтә. Мәсәлән, миңа бик авыр булганда, яисә мин тулкынланганда, кайгырганда әти аны сизә. Кая гына булмасын, нинди ничә генә километр безне аермасын, ул аны сизә һәм минем белән кайгыра. Ләкин мин шатланганда, әти дә минем белән куана, минем белән шатлана. Һәм миңа шундый рәхәт, чөнки мин нәрсә сизгәнне тагын бер кеше сизә. Шулай ук. Без аның белән бик охшаш. Һәм менә шул элемтә бер кайчан бетмәсен дип мин һәр көнне Ходайыма дагалар кылам. Тату, бердәм, дус гаиләң булу бик зур бәхет, ди Рамил хәзрәт. Бер-берең өчен җаның, тәнең белән кайгыртып тору, уңышлар өчен чын күңелдән шатлану – бу гаиләнең күркәм сыйфаты. Без инде балаларны милли рухта, үзебезнең дини рухыбызда, милләткә хезмәт итү рухында тәрбияләргә тырыштык. Шуңа күрә безнең олы кызыбыз Айсылу менә Төркиядәге илахият факультетын тәмамлап кайткач, Казаныбызда үзебезнең милли аяк киемнәре, шитекләр тегү белән шөгыльләнә башлады. Аның дизайнерлары булды. Шуңа күрә менә үзеннән соң бу эстафетаны Әнисе Лилия ханым бүген көндә дәвам итә. Хәдишәнең безнең инде икенче төрле сәләте ачылды. Ул безнең җырларга яратты кечкенәдән үк. Ул кинога төшергә аның сәләтләре бик күп булды һәм әле кечкенә вакытта да аның җырлары, клиплары дөнья күрде. Һәм менә әле үткән елда гына ул Хәлимә дигән фильмда баш рольне уйнап, Хәлимә ролендә безнең мөселман кино фестивалендә алар лауреат булдылар. Һәм менә шушы кино белән алар күп кенә шәһәрләренә әйләнделәр, аларның презентациялары булды. Аллаһ биргән сәләтне сакларга кирәк, үстерергә кирәк. Без менә Лилия ханым белән балаларда шушы сыйфатларының тәрбияләнүен, үсүен теләдек. Һәм менә бу тәрбияне без бирергә тырыштык. Лилия һәм Рамил Юнысовлар үз тормыш тәҗрибәләре, дин сабаклары ярдәмендә бала күңеленә игелек орлыклары сала. Балаларын рухи яктан бай, ныклы иманлы, әхлаклы булып үстерәләр. Безгә калса алар үрнәк гаилә. Танышу мизгелләре әле дә күз алдында, ди Лилия ханым. Без аның белән бергә бер мәктәптә укыдык. Без аның белән бер-беребезне 5-нче класстан бирле белешәбез. Шул бик 8 ел бергә аралашканнан соң Иләнешергә булдык. Ул безне гаиләбездә, безне дингә әйдәп баручы. Күп туганнарыбыз, дусларыбыз аның үтемле вәгазьләре белән дингә килделәр, намазга кирештеләр. Гомумән, без аны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм ул барыбыз өчен дә зур үрнәк. Лилия ханым бакчада эшләргә бик ярата икән. Безнең соклануны сизеп, Рамил хәзрәт бу гүзәллек белән хозурланырга бакчаларына чакырды. Менә ул безнең бакчабыз. Монда инде минем Лилия ханымның шушында бөтен хуҗалыгы. Лилияның инде бик яратканнары ул рулы чәчәкләре. Мин менә шушы йортта ял итәм. Үземнең теге авыр эшләрдән соң кайтып, бер бакчага чыгып, бер һава суласаң да ничектер хәл кергән кебек була инде. Гомумән менә урман эчендә яшәгән кебек агачлар арасында шулай гомер итәбез. Сау булыгыз!
Мене айлегіз біленде таныштық. Инде Рамил Хазрет, Шираттағы жонды сұрауымны бересім келе. Мене Рамил Хазрет уағазылары сериесі бик популяр. Бу юнәлшін алғатаба дәвам итешексіз мі? Әйе, бу үш менім дәвам ите. Алла берса, мұна әзірлік бара. Шынки, мұның үшін материаллар жерға керек. Мұның үшін әзірлік үшләрі. Шуңа күрә бу пәйгамбәрләр тарихының циклы тәмамланды. Хәзер инде башка төрле киссалар хакында, Коръән киссалары турында, башка төрле галимнәр турында минем иншалла вәгъзләрем дәвам итәчәк. Рамил хәзрәт, менә Рамил хәзрәт вәгъзләре дигән сериене сез инде дәвам итәм дидегез. Менә анда риваятлар турында телгә алдыгыз. Менә алар каян алына һәм алар ниндирәк әсәрләр? Алар турында әйтеп узыйк. Безнең динебез шушындый риваятларга қиссаларға бек бай. Біріншіден, Құр'анда бек көп қиссалар бар. Онда пейғамбарлар қиссаларына түгіл, онда башқа түрлі ғибратлы, хатта пейғамбар болмаған. Мисал үшін, Лұқман сүресі бар. Лұқман ол пейғамбар түгіл, әмі аның қиссасы бек зор. Шуңа күрә, Мәриям анабыз турында, Мәриям анабыз да пейғамбар түгіл. Шуңа күрә, Құр'ани кәримнен, пейғамбарыбыздың хадисләреннән, біздің ғалимлеріміздің әсерлерінен, ғумен біздің хатта татар халқының мінашушы жиылған әсерлерінен де біз бек көп өзі біздің вәғәзлерімізге материал топлайбыз. Хәм бұл, менімше, иншалла, қызықлы хәм мауықтырғыш кішілерінің көңілеріне хәм жанымызға яқын болған шушындай вәғәзлер туыр деген үмітте қалабыз. Рамил Хазрет, мені әдем баласына шулай қас бетінді ұл, Құдай тағаладан тігісін сұрай, мұнысын сұрай, әр бағыт барыбызда шылай үмітлене біз, нәрсе дүркетті біз. Ләкін мені қойбір ғалимлерден ештікенім бар шынды фикер, бүтін тілеклерінің де тұташтан қабыл болып баруы әдем баласын сағай тұрға тиіштейлер. Мені шыл хикметті түшіндіріп бір ғызәлі, не үшін шулай? Біріншіден, бүтін тілеклер ерішу ол бек шиклі. Сұраған біттін тілекіні қатта пейғамбарларының кінді Аллах тілі өтемеген. Қой вақытта сұрайлар, міне, мен дұға қылам да, қабыл болмай, Аллах ішітмей мәлі дейлер. Міне, мен бұ орында айтасым келе, Аллах тәғәлі бік яқшы табиб кібік. Міне, біз кірдік табибқа, бізнің башымыз ауырды. Біз аңа кірдік тәйте біз, мені бір әлі цитрамон дейб. Бұ яқшы табиб қарап тұрады, бұл баштады біздің тек шереге әтейш, біздің анализларын ала. Шәт біздің башта түгілдір ол, шәт бізге хава жетмейдір, шәт бізге саф хаваға шығыра керек, шәт бізге яу түрек керектір. Шыма көлі, біз тілегені табиб әлі бермеске мүмкін. Ол бізге бере ең файдалысын. Шыңа көрі біз Аллахтан сұрайбыз. Аллах тәлінің бермеуі ол біздің үшін ниғмет. Шынки біз білмеше сұрайбыз. Біз шул керектір деп өлейбіз. Әмі Аллах тәлінің білімі кенірек. Ол бізіні бізге қорғанда яқшырақ білі. Шыңа көрі міне бермеген вақытта ярамы өкінірге, ярамы қайғырға. Берген вақытта шықретіре керек. Керекмен масайырға. Хәтті бермеген вақытта да кіші ярамы ойларға Аллах тәрі мен яратмай екен деп. Йоқ, ол сен яратқанға көрі бермей. Әгер де берсе, ярамы масайырға, мақтанырға Аллах тәрі мені ярата екен деп. Шәт ол сен аны сынау үшін бередір. Шыңа көрі бұ ұрында бек тирен мәғіне қан хикмет бар. Шыңа көрі Аллах тәріден біліп сұрара керек. Тегі білмеше сұрасаң да сені аның икінші яқтан ғазабы келерген мүмкін. Бет мұның бек матур бір мисалы бар. Йосыф ғалейсәләм, Йосыф қисасында, хәм сүресінде. Бұ бәләден қытылу үшін мені зинданға болып, салып болса да қытқарды. Хатын қыз фитнесінде. Аллах тәлі мұның тілегін қабыл етіп зинданға қоя. Жеді ел отырғанына сон сұрай башлай. И Раббым, мені бұл зинданнан шығарайын деді. Сен бет өзің сұрадың дейді. Шыңа көлі әміне тілектің де біліп қылырға керек, дұғаны да аңлап сұрарға керек Аллах тәрәден. Ол вақытта Аллах Субхан тәрә сеңа керегін хәм тиішлісін берір. Қабыл болмасылай дұғаларымдан да сеңа сағанам деп әйткенде біз әкшіні күзетті табыз. Әйе, әмәді. Мұны әсімден де қызықлы әйбірлер бар. Қызықлы демектен қазірет мұны тағын бір шында әйбір бар. Диндегі кішілерден ешқына сұрайлар.
Менә Аллаһ Тәгала шексез рәхим шафкат иясе. Ләкин нишләп соң менә яп-яш балалар үлеп китә? Я булмаса үсмерләр үлеп китә. Аллаһ Тәгала буларны күрме мине? Нишләп алайсың? Ни ул моңа юл куя икән дигән сораулар була. Менә монда да ниндидер хикмәт бардыр, шуны безгә төшендерсәгез иде. Бу сорауга турыдан-туры җавап бар безнең Коръәни Кәримдә Кахф сүрәсендә Муса белән Хызр Ильясның кыйссасында. Муса белән Хызр Ильяс бергә очрашкач, аларның эш урында бер эш кыйссасы бар. Шуның берсесе ул Хызр Ильяс шибәр генә бер кичкенә генә уйнап йөргән бер баланы үтерә. Шуннан соң Муса галәйһиссәләм сорый, ни өчен син моны үтердең дигәч, Хызр Ильяс әйтә, мин Аллаһның әмере белән эшләдем моны ди. Әмма бу бала ди матур күренсә дә, баларның әти-әниләре игелекле кешеләр, әмма бу бала үскәч итагатсыз, әдәпсез, динсез, динсез бала була иде ди. Шуңа күрә бу баланың шушы вакытта дөньядан китүе аның өчен хәерле, чөнки ул бәлиг булганча җәннәттә. Ул җәннәткә керде. Әти әнисенә авыр, әмма алар бу дөньяда зур бәрәдән котылдылар, чөнки итагатсыз бала үсә иде. Әмма Аллаһ әйтә, мин бу бала урынына аларга икенче итагатлы бала бирдем ди. Шуңа күрә бу Коръәндә җавап. Икенчедән Коръәни Кәримдә Аллаһ әйтә, әгәр дә бер кеше үлсә ди, дуа кылыгыз ди, инна лиллаһи ва инна илейхи раджиун. Без Аллаһныкы һәм Аллаһка әйләнеп кайтарбыз. Менә шуның дуаның беренче өлешендә нәрсә дибез? Без Аллаһныкы. Ягъни әти әни тудырса да, бала Аллаһныкы. Ул аны кайчан кирәк булса шунда тудырды. Кайчан тели шунда алып китә. Әлбәттә моңсу, әлбәттә кайгы, әмма бу тәкъдир. Аллаһ Тәгаләнең исемнәре арасында бар Әссәләм, бу зыян булсын өчен Аллаһ зыян салмый. Һәр бер без күргән зыянда эчендә аның нигъмәт җимеше бар. Шушы нигъмәт җимеше кайгы килгәч күренмидер, сыңыннан аңлашыла башлый. Менә аның бәрәкәте шунда булган икән. Бу авырлык килмәсә мин моны эшләми идем. Бу кайгы килмәсә мин дин юлына басмый идем. Мин намазга басып киттем дигән кешеләр күпме? Шуңа күрә Аллаһ хакында яхшы фикердә булыйк. Аның тәкъдире белән без ризалашырга тиеш. Чөнки бу безнең иманыбызның нигезе. Рамил хәзрәт, менә сезнең вагызлар бик тә күркәм, тагын бер ягы белән сез фәнни нигезләрне, бик дәлилләрне матур итеп китерә, ышандыра беләсез. Менә миңа бик ошаган иде бер вагызыгызда, хаҗ вакытында кешеләрнең гөнаһтан арынуы фәнни нигездә аңлатыла ала дип сөйләгән идегез. Ул да булса тәндәге кан лейкоцитлары шул дисклар белән бәйле. Менә шул фикерне яңадан җыенып кына тамашачыларга да әйтеп алыгыз әле. Хәтта моны Мәскәүдәге галимнәр испатладылар. Кешенең битендә, канбызда, тәнебездә эритроцитлар бар. Булар тимер кисәкчеләре. Шушы Мәскәү галимнәре испатлаганнар, бу эритроцитларда кешенең гамәлләре язылып бара икән. Ягъни хәтта бу Коръәни Кәримдә тимер дигән сүрәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә бирдем тимер ди безнең организмга. Яшерен вакытта нинди гамәлләр кыласыз икәнне язып барсын өчен. Монда языла безнең. Әмнә Мәккәдә безнең кара таш бар. Кара таш, әйтәләр галимнәр, ул шундый таш, анда магнит бар. Ул бит элек ак булган. Кешеләрнең гынахлары белән ул каралган. Менә Кагъбәтулла тирәле тавоф кылган вакытта, менә бу кара таш безнең тимир теге дисклар, эритроциттагы бүтән гынахларны, информацияны үзенә язып кала икән. Шуңа күрә карала ул. Шуңа күрә хәтта ул фәнни яктан да ачыклана, хаҗга барып кайткан кеше ди әйтә пәйгамбәрбез, анадан туган бала кебек гынахсыз кайта ди. Әгәр дә дөрес үтәп кайтса хаҗны. Шуңа күрә менә безнең фәнебез дә безнең рухиятыбызны, динебезне испатлый. Хәзрәт, ураза айлары төгәлләнеп килә, ләкин тормыш бит әле алга таба берәр дәвам итәчәк. Безнең милләттәшләребез дә динле, диянәтле булып яшәргә тиештер. Сезнең теләк нәсихәтләрегезне дә ишетсәк иде. Уразаларыбыз кабул булсын. Теләкләребез кабул булса иде. Бу Рамазан аенда әгәр дә яратлашкан туганнарыгыз булса, әгәр дә
сөз башлы алмай тұрған, ниндейдер сөзге келген бірер көршігіз, иптешігіз болса, міне бұл Рамазан айында бір-біріңізге қол беріңіз, бір-біріңіз білен дұстасыңыз, туғаннашыңыз, шундай береке атлы айының бүтін ниғметін алып қалыңыз. Аллах тәала сіздің ізгілігіңізді жоғалтпас, сізге әжір үстіне әжір берер, дүние һәм ахиретте жәннәтлі боларсыз. Бик зор рахмет, хазрат, бүгінгі істелікті тапшыруыңыз үшін рахмет сізге. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті тамашашылар, студиямызда қонақта көрнекті дин ішіліклісі Рамил хазрат Юныс болды. Оның білен сау болашамыз, тапшыруыңыз тәмам, бірге болайық, бірден болайық.